Әссәламу алейкум вә рәхмәтуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Белгәнебезчә, мөселман календаре белән бүген Рабигъл әүвәл айының 12нче көне. Әлеге ай халыкта Мәүлид дип атала һәм Мөхәммәд пәйгамбәрнең дөньяга килүе белән алалана. Мәүлидне мөселманнар Рабигъл әүвәл ае буена билгеләп үтә. Гадәттә, Мәүлид кичәләре дә дин кардәшләр арасында мәҗлес рәвешендә үткәрелә. Салаватлар әйтелә. Пәйгамбәрнең гыйбрәтле тормыш юлы, күркәм сыйфатлары, фазиләтләр турында вәгазьләр сөйләнә. Бүгенге вәгазебез дә Мәүлидкә багышлана. Аны вәгазь телевизион ачык конкурсына Фирүзә Әхмәтшина шигъри формада яздырып җибәргән. Мәүлид мөбарәк булсын. Динебез өчен кыйммәтле якты кичәләрнең берсе. Пәйгамбәребез туган ай Мәүлид мөбарәк булсын. Кадер кичәсеннән кала иң кадерле кичәдер ул, мөселманны берләштергән гасырларга күчәдер ул. Тарих 571-дә бар табигать тынып калган, ахыр заман пәйгамбәре бу дөньяга аваз салган. Киндек әнисе Сафия бу сабыйны каршы алган, эш дистә галәмәт күреп, мөгъҗизага хайран калган. Мөгъҗизалар бу сабыйның пәйгамбәрлегенә дәлил Мөхәммәднең нурларыннан тәмам яктырган Гарәбил. Дөньяларга килү белән башын тоткан туры итеп, тугач та сәҗдәгә киткән, шак катырсың исең китеп. Сөннәтле булып туган ул, киндеге киселгән хәлдә, дини дөнья нурга чумган Расулуллах туган мәлдә. Яшелләнгән Гарәп чүле чишмә аккан куеныннан, дөнья соңгы пәйгамбәрне каршылаган таң алдыннан. Газап чиккән Гарәп иле иркен итеп сулыш алган, кыллык чылбырларын изеп, дөнья җиңеләеп калган. Шушы кичә хатын кызны кыллыгынан азат иткән пытка табыну гадәте мөселман халкында биткән. Таза була, пөхтә була, үксезләргә була терәк, савап кылыр өчен аңа Аллаһ биргән олы йөрәк. Матур сыйфатлар тартынып, аның сабый чагы үткән, гади кеше арасында көтү көткән гомер иткән. Яхшылык һәм изгелекне кылган килгән кадәр кулдан, дошманнары күп булса да, тайпылмаган туры юлдан. Хак Тәгалә тарафыннан җибәрелгән рәхмәт өчен начарлыкка, бәддигага түкмәгән ул хәләл көчен. Хакыйкатьне аңлатканда шымагына бармый эше, иман ырлыгын чәчәргә Хак Тәгалә биргән көчне. Сабыр булган, юмарт булган, малга нәфесен җиңгән, тугры юлны күрсәтергә 40 яшендә Коръән ингән. Кыска гомерле булса да, калдырган мирасы улы, нәкъ пәйгамбәр өйрәткәнчә, тулы булсын иман юлы. Аларның сыйфатының һич шиге юк. Барысын сөйлим дисәм, мөмкинчелегем юк. Әссәламу алейкум вә рахмәтуллахи вә бәрәкәтүһү. Быел Мәүлид айы 15 октябрьдә тамамлана. Мөбарәк Мәүлид айын ихлас ниятләр белән үткәрергә ясын дигән теләктә бүгенгә саубуллашам. Исән, имин булыгыз. Әссәламу алейкум вә рахмәтуллахи вә бәрәкәтүһү.